Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылына юллыйбыз. Бүген үзләренең 45 еллык Сапфир туйларын Бакиевлар гаиләсе Хайдар Алимҗанович һәм София Җәфәровна каршылыйлар. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аларны кызлары Иркә, уллары Рамис гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Нәкъ 45 ел элек авыл җире кешесе, гади механизатор булган яшь егет һәм укытучы һөнәрен сайлаган гүзәл кыз бер-берсен яратышып, матур гаиләләрен коралар. 2 балалы, 2 йолдызлы иң газиз булган әтиебез һәм әниебез. Сезгә Хак Тәгалә олы бәхет бүләк иткән. Ул да булса, парлы мәхәббәтле гомер. Без бүген инде әкрен генә үзебез дә олыгаеп, бик күп әйберләрне аңлый башладык. Гаиләдә һәр вакыт кояш кына яктыртып тормый. Авырлыклары аның болытын чыгарып, яңгырын да яудыра дигәндәй. Әмма ни кадәр генә бураннар буласа да, гомердә әти белән әнинең безнең алда арышканнары, үпкәләшкәннәре булмады. Шуңа да без бер-береңне ярату, димәк хөрмәтләү, димәк аңлау дип үстек. Әтиебез гомер буе бар саулыгын куеп гаиләсе өчен эшли. Әниебез әтиебезнең терәге һәм кирәге булып, гаилә учагын саклый. Шундый булырга да тиештер инде ул безнеңчә матур гаилә. Сый тулы табын артында җыелышабыз да, әткәй үзенең төпле сүзләрен безгә сөйли. Шәй артында аны яратып тыңлыйбыз. Әнкәйнең киңәшләрен дә без алтыннан санап, икесен олы, изге кешеләребез буларак бик яратып яшибез. Без үсеп җитеп, кышларда читкә таралыштык. Өйгә кунакка гына кайтырга мәҗбүрбез. Әмма без беләбез, нинди генә авырлыклар, кыенлыклар юлыбызда очрамасын. Өйгә шалтыратсак, 2 фәрештәбез бергә сөйләшеп, киңәш кылып, төн эчендә әти килеп җитеп, бар сорауларында шишәчәк. Шуңа без бәхетле дә. Безнең 2 биек таудай олы фәрештәләребез бар. Алтыннарыбыз. Ихластан котлыйбыз сезне матур туй көнегез белән. Бар кылган игелекләрегез өчен олы рәхмәтләр укыйбыз. Гомер буе сезнең алда бурычлы булып калырбыз. Һәм киләчәктә йөзегезгә кызыллык китермичә, тик шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Язмыш сукмаклары сезне очраштырган, бер-берегез белән таныштырган. 2 йөрәк берсе-берсен тапкан, саф сөюләр сезне кабыштырган. Ушак кабыздыгыз гомер көзе, күңелегездән читкә китмәсен. Мәңге сүнми торган сөю хисе сезне бер үк ташлап китмәсен. Тормыш куйган сынауларга яшисез бирешмичә, бер-берегезне хөрмәт итеп, олылап тиешенчә. Бер-берегезгә ныклы терәк булып, 45 ел бергә яшисез. Яшәү дәврегездә ялгыш та сез авыр сүзләр белән дәшмисез. Үсеп килә сезнең дәвам булып, гомер биргән оныкларыгыз. Тәбрик итәр өчен Сапфир туегызга җыелганнар алар, карагыз. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә, әти-әни сезнең хөрмәткә аз булыр күп олы рәхмәт хисе тулып таша безнең йөрәктән. Котлы булсын Сапфир туйларыгыз, саулыкларның сезгә корышы, гел шатлыклар бүләк итеп яшәү балаларның изге бурычы. Игелегебезне күреп яшәгез гел, сезгә насыйп иткән гомердә. Язсын әле картлык көнегездә оныкларның бәхетен күрергә. 45 ел сизелмичә үткән, пар балдаклар кигән көннәрдән, тик шулай да мәхәббәтнең кеше сүрелмәгән сезнең йөзләрдән. Язмыш дигән нәрсә гаҗәп кызык, очраштыра насыйп ярларны. 45 ел үткәч, кем сагынмас гашыйк булган тәүге язларны. Тик шулай да сез һаман да яшь, әйтерсең дә никах туегыз, карашыгыз назлы, игътибарлы, гүзәллектә генә уегыз. Сапфир туйдан соң да дөнья бетми. Алда әле күпме сынаулар, алтын, якут туйлар сезгә телим. Насыйп булсын безнең юраулар. Һәр чак шулай парылы булып, җитәкләшеп тормыш көтегез. Шатлык борчуларны тигез бүлеп, гомер юлын бергә үтегез. Туй бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә булган изге теләкләрне җырга кушып бүләк итәбез. Хөрмәтле София Җәфәровна һәм Хайдар Алимҗанович, Сапфир туегыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Canım senin bilen Tevhid
кабат очрашулар. Шул мәлдән соң безнең гашыйк җаннар гомерлеккә бергә кавыштылар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Yıllar uza biz senin belän, şuluk күргәм шулuk гашыйклар. Туры булган безнең мәхәббәткә, барча галәм һәрчә шаһитлар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә, имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашыйк күзләр синең күздә.